Исәмсез, сез Татарстан 24 телеканалында Кукмара яңалыклары карыйсыз. Атнаның мөһим вакыйгалары белән сезне мин Алмаз Ярмиев таныштырырмын. Хәзер төп темалар турында кыскача. Диктант язабыз. Приходится вспоминать как раз уже то, что мы учили в школе. Быел Кукмарада татарча диктант акциясы ничек узды? Бергә матурлык булдырабыз. Когда дети участвуют непосредственно сами, это великое дело. Волонтерлар шәфкать тернәкләндерү үзәгенә мастер-класс белән килделәр. Аиләбез белән укыйбыз. Кирәк бит балалар, алар күбрәк үзләренең матур әдәбиятны укыйлар, рус әдәбиятын укыйлар. Тырыш авылында гаилә бәйрәмен үткәрделәр. Кышка әзер. Кешегә барганчы тротуарларны ашарга тырышабыз. Чиста шәһәр оешмасында кышкы сезонга әзерлек дәвам итә. Бүгенге көндә Кукмара районы халкы махсус хәрби операция зонасындагы хәрбиләргә һәр яклап ярдәм күрсәтергә тырыша. Алар актив рәвештә маскировка челтәрләре үрәләр, токмач әзерлиләр, блиндаж шәмнәр ясыйлар һәм башка бик күп нәрсәләр җитештерәләр. Моннан тыш хәйрия концертлары да үткәрәләр. Наши дети воюют. У меня 3 сына там. Так что бросить их никак нельзя. Ни их, ни своих детей, ни других ребят. Районыбызда хәрбиләргә ярдәм итү эше дәвам итә. Гуманитар йөк җибәрүдән тыш районда хәйрия чаралары да үткәрелә. Менделеевск шәһәренең Виват Шурави иҗат төркеме Зур Сәрдек авылында чираттагы шундый концерт узды. Билетлар сатудан кергән акчага медицина чаралары, дару препаратлары һәм башка кирәкле әйберләр сатып алына. Скорее всего, после 20-х чисел мы снова собираемся в зону СВО. Бу айның 20-ләрендә махсус хәрби операция зонасына гуманитар ярдәм белән барырга планлаштырабыз. Хәзерге вакытта квадрокоптерлар җыела. Буларны алырга зур суммада акча кирәк. Зур Сәрдек авылында яшәүчеләр мондый хәйрия концертларыннан читтә калмаска тырышалар. Мөмкинлек булган саен ярдәм күрсәтәләр. Без йөрибез, яратабыз, гаиләбез белән концерт театрны бергә кулланырга тырышабыз. Халык күбрәк ирсен иде. Безнең сфодагы егетләр өчен битинде бу хәйрия концертлары. Йөрибез вакыт булган саен. Хәзер пенсияләр икән, аннан да барасы юк. Концертларга йөрибез, Аллага шөкер. Виват Шурави төркеме бу авылда беренче тапкыр чыгыш ясый. Шуңа күрә күпләр аларның концертын түземсезлек белән көткәннәр. Бу төркемнең чыгышын күптән күрәсебез килә иде. Бүген менә насыйп булды. Бик әһәмиятле чара. Инде шушындый илебездәге вазгыять заманында бу бигрәк тә кирәкле. Шуның кирәклеген аңлап инде аңлаган тамашачы, затлы завыклы тамашачы. Одиля Шакирова, Марат Сибирҗанов, Кукмара яңалыклары. Кукмара районы халкы татар телен һәм мәдәниятен популярлаштыру кысаларында узган Татарча яз гомум республика акциясына кушылды. Чарага туган телләрен белүләрен тикшерергә һәм аны үстерү өчен тырышучылар килде. Диктант язу ничек үтте, бу турыда киләсе язмада. Диктант язу өчен иң беренче татар теленең пунктуациясын белү дә кирәк әле. Ел сайын уздырыла торган Татарча яз республика акциясендә катнашучылар туган телне белүләрен тикшерә алдылар. Быел катнашучылар арасында укытучылар һәм укучылар, Кукмара районының Ак Калфак татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы әгъзалары, шулай ук иҗат эшлекләре бар иде. Я считаю, что такие диктанты обязательно нужны. Мин мондый диктантлар өлкәннәр өчен дә, безнең балалар өчен дә кирәк дип саныйм. Моны телебез үссен, саклансын һәм тамырларыбыз онытылмасын өчен эшләргә кирәк. Үзебезнең менә татарча яза белүебезне тагын бер кат тикшереп карау. Һәм инде яшьләргә дә үрнәк күрсәтү, телне белүнең кирәклеген аңлату максатында килдек. Барыбыз да менә калфакларыбызны киеп, матур дип 20гә якын кеше килеп утырдык. Харис Мустафин бу акциядә беренче тапкыр гына катнашмый. Мондый чаралар белемне яхшыртырга ярдәм итә ди. Анда белдерүләргә һәм яңа язышлар бар. Менә шулар өчен дә бик арый ул. Татар сүзләрен белергә, инде урысча татарча языла, белдерүләргә. Ләйсән Гыйлемуллина татар теле һәм әдәбияты укытучысы. Ул инде 8 елга якын акциядә катнашучыларга диктант укый. Текстлар ел сайын төрле була һәм катлаулылыгы буенча да аерыла ди ул. Текст Шәриф Камалның Матур туганда романы буенча алынган. Текстны бик җиңел иде дип әйтмәс идем. Үземдә 7-8 тапкыр укыганнан соң гына мәгънәсенә кирип китеп аңлаштым. Беренче укудан гына аңлый торган текст түгел, авыр сүзләр дә күп. Диктантны язганнан соң теләге булган һәркем Кукмара районының Ак Калфак татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы әгъзалары оештырган мастер-классларда катнаша алды. Одиля Шакирова, Марат Сибирҗанов, Кукмара яңалыклары.
Шәфкат тернәкләндерү үзәгендә күршәк рәвешендә открытка ясау буенча мастер-класс булды. Бирегә сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән балалар һәм битараф булмаган волонтерлар җыелды. Бу чара чын иҗат һәм дуслык бәйрәменә әверелде. Анда һәркем үзенең сәнгать сәләтен күрсәтә һәм уникаль открыткалар ясый алды. Русская матрешка. Это тоже узнаваемый бренд, что за границей, что у нас в России. Рус матрешкасын ясау тарихын белергә, шулай ук кагаз һәм койчы белән эшләүнең төп техникасын үзләштерергә. Балалар, волонтерлар белән бергә якыннары өчен бик яхшы бүләк, уникаль открытка булдыра алдылар. Буларның барысы да мастер-класс барышында башкарылды. Мастер-классның төп максаты иҗади күнекмәләрне үстерү генә түгел, үз хисләреңне сәнгать аша белдерү мөмкинлеге дә. Мастер-класс особенно дети любят, потому что они делают это руками. Мастер-классларны үзенчәлекле балалар ярата, чөнки алар моны үз куллары белән эшли. Без үткәргән мастер-классларда волонтерлар ярдәм итә, чөнки кызганычка каршы кайбер балаларга биредә һәр даим ярдәм итеп туры кирәк. Волонтерлар сәламәтлек мөмкинлекләре чикләнгән балаларга беренче тапкыр гына ярдәм итмиләр. Алар мондай мастер-класслар үткәрергә яратуларын билгеләп үттеләр. Каждому человеку нужен отдельный подход. Һәр кешегә аерым караш кирәк һәм аны таба да белү мөһим. Моны эшләү шактый җиңел минем уйлавымча. Данилның әнисе әйтүенчә, мондай мастер-класслар ниндидер яңалыкка өйрәнү мөмкинлеге генә түгел. Аның улы өчен бу шулай ук дуслары белән вакыт үткәрү өчен яхшы мөмкинлек. Алар үзләренә күбрәк игътибар кирәклеген сизәләр. Гомумән, мондый балаларга аерым игътибар кирәк. Алар күбрәк кешеләргә бәйле. Гади балалар кебек түгел. Шуңа күрә аларга бу мөһим. Шәфкать тернәкләндерү үзәге волонтерлар белән актив хезмәттәшлек итүен дәвам итә. Мондый мастер-класслар һәм сәламәтлекне яхшыртуга юнәлдерелгән башка чаралар оештыра. Йолдыз Гыймадиева, Миләүшә Хәзиева, Марат Сабирҗанов, Күкмара яңаклары. Гаилә иң зур кыйммәт. Тырыш авылы китапханәсендә гаилә елына багышланган чара үткәрелде. Бирегә шушы авылда гомер итүче, китап укырга яратучылар җыелды. Чара турында тулырак киләсе язмада. Өлкәм буын күбрәк укый. Мин аларның өйләренә күбрәк китап бирәм инде. Монда чыгалганнары монда килеп алалар китапны. Бик яратып укый торган гаиләләр күп. Тырыш авылы китапханәсендә 7000-гә якын экземпляр китап санала. Моннан кала газета, журналлар да кайта. Бүгенге көндә халыкка биредә тәҗрибәле китапханәче хезмәт күрсәтә. Гаилә елы уңаеннан чараларда күп үткәрелә ди ул. Гаиләләрне чакырдым. Авылыбызда булган китап сөюче, матур яшәүче гаиләләр, китапханәгә актив йөрүче гаиләләр бик тату яшиләр. Балалар үстерәләр. Бәйрәмгә чакырылучыларның берсе Нәбиевлар гаиләсе. Алар 40 елга якын бергә гомер итәләр. 3 бала тәрбияләп үстергәннәр һәм гомер буе авыл җирендә хезмәт куйганнар. Гаиләне саклап калуның сире дә гади ди алар. Сабырлык инде. Сабыр итәсе бергә гомер иткәндә төрлесе булайды. Бер-береңә юл куеп, бердәмләшеп яшәргә кирәк инде. Тырыш авылында китап укучылар шактый икән. Алар һәр вакыт диярлек буш вакытларында китап алырга киләләр, гаиләләре белән сихри дөньяга чумып бергәләшеп укыйлар. Шулай ук балалары белән бәйгеләрдә дә катнашалар икән. Китапханәгә йөрибез. Без монда якында гына торабыз. Бер конкурсларда катнашабыз. Бу ел гаилә елы уңайыннан рәсем конкурсларында бер балалар белән күп катнаштык, йөрдек. Китапханәгә йөргән бик яратабыз. Күп итеп үзебездә газета, журналлар алдырабыз. Аннан соң инде монда нинди яңа китап бар, китапханәчедән сорап кына торабыз инде. Аллаһка шөкер, ул яктан бик канәгать аның хезмәте белән. Гаилә бәйрәме кысаларында чакырылган кунаклар өчен күңел ачу программасы әзерләнгән иде. Шулай ук китап укырга яратучы гаиләләргә истәлекле бүләкләр дә тапшырылды. Адилә Шакирова, Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов, Күкмара яңалыклары. Күкмараның Чиста шәһәр оешмасында юл техникасын кышкы эшләргә әзерләүнең соңгы этаплары бара. Тагын 1-2 атна узуга хезмәткәрләрнең кызу эш сезоны башланачак. Моның өчен алдан махсус техника һәм патруль графигы әзерләнә. Техникалар булай һәр вакыт әзерләнде без. Вакыт ремонт кышка бер кат карап чыгасы инде. Кышкы сезон якынлашу белән шәһәр әкренге кар белән капланган вакытта Чиста шәһәр оешмасында техниканы төзекләндерү этабы башлана. Биредә техникага диагностика һәм тиешле хезмәт күрсәтү үткәрәләр. 24 техникасы бар общий. Соның 19-ы кышкы содержаниедә участвует итә. Катнаша инде 19 техника. Манзараска кошакта барып килә, башы моны сентарыстатабыз. Кыдыймнарны иләр бузлауклар булганда җибәрәбез, советлар сораганда. Рамил Галякимов әлеге оешмада 11 елга якын машина йөртүче булып эшли. Эшсез утырырга туры килми ди. Чөнки монда эш ел буена җитәрлек. Хәзерге көндә тәгәрмәчләрне карыйбыз, кышка хәзерлибез.
Ойлаймыз. Қышқын енді сағат 4-тен урамға шығабыз боранды күннәрді. Биредә ук шулай кышкы сезонга яңа техникада сатып алынган. Хәзер ул шәһәр юлларын тизрәк һәм сыйфатлырак җыштырырга ярдәм итәчәк. Оешмада юлларның торышын тәүлек буе күзәтәчәкләр. Адилә Шакирова, Миләүшә Хаҗиева, Марат Сибирҗанов, Кукмара яңалыклары. Хөрмәтле тамашачылар, яңалыклар тапшыру ахырына якынлашты. Мин Алмаз Ярмиев, сезнең белән саубуллашам. Киләсе очрашуларга кадәр.